6 локация. Үзгәртеп кору еллары бара. Шәһәр җитәкчесе Рәфкать Алтынбаев 4 муниципаль объект базасында яшьләр үзәкләре төзү турында карар кабул итә. Төп максаты шәһәрдә җинаятьчелекне киметү. Савыт-саба кибетен шатлык яшьләр үзәгенә, административ көнкүреш комплексын заман яшьләр үзәгенә күчерәләр, алга таба Орион яшьләр үзәге булдырыла һәм Москва ресторанның иң зур бинасын 102 яшьләр үзәгенә җиһазландыралар. Ремонт эшләнә һәм яшьләр үзәгенә исем бирү буенча бәйге бара. Вариантларның берсе хыял була, ләкин нәтиҗәдә матур яңгырашы аркасында нурны калдыралар. Нур яшьләр үзәге үз ишекләрен 2001 елда ача. Шулай итеп, Татарстанның иң зур яшьләр үзәкләренең берсе эшли башлый. Нур яшьләр үзәгенең беренче директоры Рамил Зуннуровны тыңлап китик. Кызыклы вакытта туры килде менә ул шәһәр буенча яшьләр арасында җинаятьчелек бик зур күләмгә киткән. Әйтергә кирәк, ул вакытта менә Рәфкать Зәкиевич Алтынбаев, аның командасы шундый бер карарга килделәр. Яшьләргә үзләрен күрсәтергә шартлар тудырырга кирәк. Ул вакытта ул инде менә 90-нчы еллар дип әйтик, 90-нчы елларның башлары. Без әйткән перестройканың шундый җимешләрен татыган вакытлар. Шул вакытта шәһәр күләмендә яшьләргә яшьләр үзәкләре төзү турында карар кабул ителде. Зур гына 4 объект бина яшьләр идарәсенә баланска бирелде. Аның берсе, әлбәттә, заманда эшләп килгән шәһәрнең инде иң күренекле дип әйтергә мин ресторан булган, Мәскәү ресторанын, урысча әйткәндә, перепрофилировать под молодежный центр. Яшьләр үзәгенә үзгәртеп, анда яшьләр өчен шартлар тудыру максаты куелган. Вакыт буенча әйтсәк, хәзер инде постановлениенең номерларын әйтә алмыйм, ләкин еллары минемчә 94 елда кабул ителде. 94 елда шул вакытта шәһәрдә элеккеге посуда кибетен ул шатлыкка әйләнде. Ул кибети, әлбәттә, мин хәтерлим, анда әле тау сабалар сата торган вакытлар. Аннан килеп, минем беренче эшләгән урыным 20-нче бистәдә бар иде. АБК дип әйтик, административный бытовой комплекс 3-этажлы бина. Без аны, менә мин анда шәхсән эшләп киттем, без аны шул яшьләр үзәге, заман дип аталган яшьләр үзәгенә әйләндердек. 52-нче бистәдә Орион. Менә шул вакытта, шул дәвердә шәһәрдә безнең барлыкка килде 4 яшьләр үзәге. Әлбәттә, һәрберсенең аның үзенең юнәлеше бар. Әйтеп киткәнемчә, мин менә инде 96-нчы елда заманга килеп, без аны ремонт эшләре алып барып, әлбәттә, менә бу сафка кертеп җибәрдек яшьләр үзәге буларак. 99-нчы елда ул вакытта эшләүче Мустафа Якубов Йосип Җиганшевич миңа тәкъдим итте. Менә бу ресторан бинасын алып яшьләр үзәге үзгәртергә. Әлбәттә, директор буларак мин анда эшкә күчтем. Инде ул бер караганда аннары хәле 102 дигән исем белән яшәде. 94-нче елда. Мин инде менә хәзер ишеттем дә, әйтәм, 102 дип шундый зур бер казаныш кебек конкурслар үткән. Ул аның исеме бар иде. Ул исеме бар иде. Ул вакытта исем дә түгел инде. Ул исем тапканчы шул бренд белән яшәде дип әйтмәсәң инде. Даже бренд түгел. Адресы 102.
шул адрес белән яшәде. Бөтен документтар шулай бара. Ул 94 елдан алып 99 елга чаклы ул 1-0 дип атып ала торган. Мин әле хәтерлим, конкурс үткәрелде бу яшьләр үзәгенә исем табу буенча. Шәһәр күләмендә анда инде бөтен катнашты. Икенче урынны Хыял дигән тәкъдим алган әлминдә истә. Ләкин урысча ул теге бик матур яңгырамас дип, аны кире кактылар, калды Нур. Беренче урында Нур калды. Без аны 2 ел менә шул ремонт эшләре алып бардык. Әлбәттә, ул вакытта акчасызлык вакыт. Күп әйберләрне әйтик менә бартер белән алырга туры килде. Төп финанс ярдәмне шәһәрнең правопорядок дигән фонды бар иде. Ул вакытта ул фондның төп вазифалары менә эчке эшләр хезмәткәрләренә булышу һәм яшьләрдә. Төп максат әлбәттә бу шәһәрдәге җинаятьчелекне киметү. Эшләрне алып баруны финанслау куелган. Бу ремонт эшләрен, үзгәртү эшләрен әлбәттә менә шул правопорядок фондыннан килгән акчалар белән чыгымнарны капладык. Алга барабыз. Яшьләр үзәге тиз арада яшьләр өчен популяр урынга әверелә. Биредә студентлык, яшьләр проектлары үсеше өчен бөтен шартлар да тудырыла. Нәкъ менә Нур яшьләр үзәге диварларында клуб берләшмәләре төзелә. Алар арасында шәһәр студентлар советы, ШТК командасы, яшь галимнәр, студентлар һәм аспирантлар берлеге, Мизгел милли мәдәни клубы һәм башкалар. Ул вакытта җитәкчеләр иң җиһазландырылган компьютер клубын эшли. Нур көн-төн кайнап тора. Бик күп чаралар, дискотекалар үткәрелә. Бөтен Россиядән танылган кешеләр килә. Нур яшьләр үзәгендә булу өчен яшьләр бөтен шәһәрдән, хәтта республикадан да килә. Чарада урын алу өчен махсус көндез килә. Ә иң зур проблема гардеробта урын җитмәү. Хәзер коридор башына барыгыз, аннары тәрәзәләр буйлап узыгыз.